Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба койбір темалар турында кыскача. Токай районда өлкәннәр өчен шәхси пенсионат ябылганы, моның сәбәбе нидә? Кадерле ачкычлар алынды. 69-нчы микрорайонда социаль ипотека программасы буенча төзелгән йортны файдалануга тапшырдылар. Токай районда өлкәннәр өчен шәхси пенсионат ябылган ултырак йортта урнашкан. Прокурор тикшерүе янгын куркынычсызлыгы һәм санитария нормалары буенча хокук бузуларны ачыклаган. Учреждениедә эчке кием һәм биналарны дезинфекцияләү үткәрелмәгән, һаваны зарарсызландыру өчен приборлар булмаган, яңа кунаклар медицина белешмәләреннән башка кабул ителгән. Моннан тыш йортта кабул итү карантин бүлеге һәм изолятор булмаган. Шулай ук бүлмәне бөҗәкләр һәм кимерүчеләр булу булмауына тикшерү турындагы документларда булмаган. Район прокуроры судка барлык хокук бузуларны бетергәнче пенсионат эшен тыярга дигән таләп белән мөрәҗәгать итте. По итогам судебного разбирательства учреждению запретили продолжать деятельность до полного устранения выявленных нарушений. На сегодняшний день решение суда вступило в законную силу. Постояльцы больше не находятся в данном пансионате, их забрали родственники. Напоминаем, что осуществление деятельности в области социального обслуживания требует строгого соблюдения норм законодательства. Это гарантирует безопасность и защиту прав тех, кто нуждается в особой заботе и уходе. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Кадерле ачкычлар, алында 69-нчы микрорайонда социаль ипотека программасы буенча төзелгән күп фатирлы йортны файдалануга тапшыру тантанасы узды. Фатир ачкычларын 170 гаилә алды. Безнең төшерү төркемендә чауларны өй туе белән котлады. Яңа фатирның бусагасын беренче булып кечкенә Азалия атлап керде. Аның артыннан әнисе, әтисе һәм әбисе. 2 бүлмәле фатирны яшь гаилә 2 елга якын көткән. Ир автослесарь булып эшли, аның хатыны ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенең клиник диагностика лабораториясында биолог, әлегә декрет ялында. Очень рада, что у нас, собственно, теперь будет квартира. У нас, тем более, сегодня еще маленький праздник. Как раз дочке год и 4 месяца. Вот. Будем отмечать сегодня. Мы довольны, счастливы, большая, уютная, светлая. И вид из окна классный. Яңа төзелештә фатирларны бюджет өлкәсе хезмәткәрләре, яшь гаиләләр, ятим балалар алды. Мы ключи ждали не так долго, мы ждали год. После рождения второго ребенка мы поняли, что все, в принципе, мы уже нуждаемся в улучшении квадратных метров, и вот сразу мы подались как молодая семья. Квартиру видели, натяжные потолки, везде линолеум, балкон хороший, уже уложен плиткой. Яңа төзелгән йорт бер подъездлы, 18 катлы, барлык фатирлар да чиста отделкада тапшырылган. Дом представляет из себя серию 18.3, что предполагает современные дизайнерские решения и эргономичное обустроение квартир. В доме применены современные отделочные материалы, установлены современные акриловые ванны, ПВХ двери, натяжные потолки. Дом обустроен 2 лифтами 630 и 1000 килограмм. На первом этаже для удобства предусмотрены 2 колясочные. Моннан тыш беренче катта консьерж өчен бүлмәдә бар, гомуми файдалануга урыннарда бизәкләү индивидуаль дизайн проект буенча башкарылган. Аз хәрәкәтләнүче гражданнарга һәм балалы коляскалы ата-аналарга уңайлы булсын өчен керү урыны 0 билгесеннән проектланган. Хәзерге вакытта шулай ук 78-нче микрорайонда арендалы торак төзелеше алып барыла. Аларда автогигант хезмәткәрләре яшәячәк. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Артем Колесов, яңалыклар. Токай районда гаилә елын тантаналы рәвештә яптылар. Чара яңа бистәсендә мәдәният йортында узды. Күп балалы гаиләләр, махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләре һәм башкалар мәртәбәле кунаклар булды. Аларны котларга Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының ЗАГС идарәсе җитәкчесе Эльвира Әхмәтова, Токай районы башкарма комитеты җитәкчесе Камил Нәҗмиев килде. Толырак киләсе минутларда. Федя кушаматлы хәрби хезмәткәр үзенең хатыны Зөбәйдә белән 30 елдан артык мәхәббәттә һәм татулыкта яши. Ират өчен хатын-кыз ышанычлы тыл. Ул 2023 елның 21 маенда хатынының туган көненнән соң 2нче көнгә алгы сызыкка китәчәген хәбәр итә. Эшкә җыенгач,
Kütüp durali, hazır malay kile. Malay kilgeç eytem deydi de. Malay tüngü işten çıkıp kildi bizge. İkimizden oturtup kontrakt tüzüdüm. Min kitem. Şulay deyip eytti de biz şok kattık malay bilen. Фейзи кушаматлы хәрби хезмәткәргә 56 яшь медосмотрны хатыны эштә булганда узган. Туганнарына бер сүздә әйтмәгән ират сүзләренчә ул патриот. Краснолиманск юнәлешендә хезмәт итә, ул БТР-82 механик йөртүчесе. Машинаны дрон белән бәрделәр дә, машина туктады, җана башлады, без чыгып җыя киттек. Чарада Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының ЗАГС идарәсе җитәкчесе Эльвира Әхмәтова һәм Тукай районы башкарма комитеты җитәкчесе Камил Нәҗмиев та булды. Ул хәрбиләрнең гаиләләренә зур игътибар бирелүен билгеләп үтте. Бүгенге көндә хәрби операциядә катнашучы гаиләләребезне, аларның күп кенә ирләре, абыйлары, әниләре бүгенге көндә безнең илебезне саклыйлар. Biz инде аларның гаиләләре белән берлектә, алар белән хәбәрдә торабыз. Нинди аларга ярдәм кирәк, аларга ярдәм итеп. Тукай районында күп балалы гаиләләр, бер-берсе белән узак еллар бергә яшәгән гаиләләр, якыннары, әтиләре, уллары бүгенге көндә яу кырында, илебез сагында булган гаиләләр, яшь гаиләләр барысы бергә җыелып, менә шушындый матур чарада катнаша. Бу инде Тукай районының җитәкчелеге һәр гаилә белән аерым эш алып бара дигән сүз. Һәм бу эш киләчәктә дә дәвам итәчәк дип хәбәр иттеләр Тукай районы хезмәткәрләре, әлегә гаиләләргә концерт программасы оештырганнар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Тукай районында Бөек Ватан сугышы ветераннарын котлый башладылар. Аларга җиңүнең 80 еллыгына истәлекле медальләр тапшыралар. Шулай ук мактаулы граждан исеме бирелә. Башкарма комитет җитәкчесе Камил Нәҗмиев Шәфкать Әхмәт Назиповны киләчәк бәйрәмнәре белән котлады һәм бүләкләр тапшырды. Чара Калмаш авылындагы ветеран йортында фронтовикның туганнары һәм якыннары даирәсендә узды. Анда безнең төшерү төркеме дә булды. Агымдагы елның 19 гыйнварында Шәүкәт Әхмәт Назип улына 99 яшь тулды. Совет армиясы сафларына аны 1943 елның ноябрендә алалар. Ул вакытта аңа нибары 17 яшь була. Укулар ай ярым дәвам итә. Шуннан соң хәрбиләрне фронтка озаталар. 17 яшьлек бетмәгән инде. Безнең монда военкомат чакыртты да 7 ноябрь электән бит инде бәйрәм көн. Менә шу бәйрәм көнне икенче көнне апкеттеләр. Шәүкәт Әхмәт Назипов пулеметчы була, 252-нче укчы полк составында Япония белән сугышларда катнаша. Авыр булганын беләм инде. Менә шул әйтеп. Бик каты сугышканнар, бик үзләрен жәлләмичә дигән сыман яшь балалар бит инде алар. Ул вакытта 17 яшьлек балаларны менә сугыш кырына җибәрде, пулеметлар сөреп, авыр пычрак шулай тырышканнар бит инде дим мин. Шәүкәт Әхмәт Назипович та сабыр. Бөек Ватан сугышы ветераны әйткәнчә, ул өенә исән-сау кайтачагына ышанмаган. Ләкин ул җиңү белән кайта. Хатыны белән бергә 4 бала тәрбиялиләр. Шәүкәт Әхмәт Назипов бүгенге көндә дә алар өчен үрнәк булып тора һәм киңәшләр бирә. Әтибезнең бик күп авырлыклар күргән кеше. Шуңа да карамастан ул һәр вакыт сабыр, тыйнак, киң күңелле кеше. Кирәк чакта ул хәзер дә безгә үзенең киңәшләрен бирә. Ул әйтә, авыр булса да түзәргә туры килде ди, бар нәрсәгә дә ди, бездә дә түзем булырга өйрәтә. Бөек Ватан сугышы ветеранына Тукай районының мактаулы гражданины исеме бирелде һәм җиңүнең 80 еллыгы уңайыннан медаль тапшырылды. Президентыбыз Владимир Владимировичның медале белән сезне бүләкләргә 80 еллык безнең җиңүнең юбилее белән шундый зур эшләр белән инде сезне бүген котларга килдек. Җиңүнең 80 еллыгына медальләр тагын 115 Бөек Ватан сугышы ветеранына Тукай районында яшәүчеләргә тапшырылачак. Булар фронтовиклар, тыл хезмәтчәннәре һәм башка категориягә керүчеләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Отдых на Каме в любое время года, на природе, с полным комфортом. Уютные домики со всеми удобствами. Это глэмпинг, это Ижминводы. Татарстан, Менделеевский район, село Ижовка, санаторий Шифаласу, Ижминводы.
Варикоз, проблемы с венами, сосуды на лице, купероз. Медицинский центр флебологии поможет. Большой штат сосудистых хирургов, проктолог, невролог, специалист по диабетической стопе, ультразвуковая диагностика. Здоровые сосуды – наша забота.